Шунлыктан, әлбәттә, инде без үзебезнең башлангыч чыганакларыбызны, үзебезнең тамырларыбызны иң беренче чиратта барларга тиешбез. Шуңа күрә китап китап тарихының үткәненнән башлана экспозицияләр. Бу безнең рун язулы чыганаклардан, Орхон-Енисей буйларындагы рун язулы чыганаклардан башлап, гарәп язулы чыганакларын да кертеп, шундый стилистика белән эшләнгән экспозициянең башлангыч өлеше. Ә без алга таба үтик бинаның икенче катына. Монда бөтенләй икенче атмосфера. Бу бина 19 гасырда төзелә. Аның аны дүрт хуҗа тота, алар сәүдәгәрләр булалар. Барысы да рус кешеләре һәм менә соңгысы аның Журавлев. Менә бу периметрдагы Клячкин хастаханәсе, тагын берничә бина аның карамагында була. Бу бинаны гасыр ахырында менә шушылай көнчыгыш барокко стилендә матур иттереп бизиләр. Бу баскыч торгызылган. Тарихи баскыч. Һәм дә сез монда күрәсез бизәкләрне. Һәм аңа охшатып, реставрацияләүчеләр, торгызучылар инде шушындый рәвешкә китерделәр безнең бүгенге борынгылык белән заманча стилистиканы кушып. Сезне хәзер көтеп тора безнең музеебызның фәнни хезмәткәре, өлкән фәнни хезмәткәре Нурия Мидхәтовна Мифтахутдинова. Ул сезгә татар китабы йортына килгәч тә, татар тарих, татар китабы тарихының кулъязмадан алып бүгенге көнгә кадәр нинди юл үткәнлеге турында кыскача экскурс уздырыр. Рәхим итегез. Басмаханәчеләр, татар әдәбияты нигез салучы шәхесләр күрсәтелә, халык күңелендә уелып калган әдәби ядкәрләр бирелә. Татар әдәбияты ул гомумтөрки әдәбият белән бергәлектә үскәч үсеп бара, үсештә бара һәм әлеге милли әдәбиятыбызның башлангычы дип без Кол Галинең Кысаи Йосыф әсәрен әйтә алабыз. Без биредә аның Унсигезенче гасыр язмасы. Әлеге әсәр унөченче гасырда языла, икенче гасырның икенче яртысында языла. Кызганычка каршы, төп нөсхәсе аның сакланмаган, әмма безнең халыкка, безнең көннәргә аның күп санлы нөсхәләре килеп, күчермәләре килеп җиткән. Әлеге нөсхә безнең музейда, милли музейда саклана. 1922 елда ислам дине кабул ителгәннән соң, Идел буе Болгар дәүләтендә безнең халкыбыз гомумән югары үсешкә ия булган гарәп, гарәп культурасына, гарәп мәдәниятенең өзлексез бер әгъзасына әверелә, аның бер ягында әйләнә. Һәм шунлыктан әлеге уртак традицияләр формалаша. Шуның бер күрсәткече булып Әдәби өлкәдә, әдәбиятта ул нәзирәчелек. Искәндәрнең Төнҗәринең Искәндәрнамәсенә төрек шагыйре Әхмәди Искәндәрнамә әсәре мөрәҗәгать итә. Искәндәрнамә, Искәндәр ул Александр Македонскийның мөселманча исеме. Шушы әсәрне сез күрәсез, бу да безнең музейда саклана. Шатбыз әлеге ядкәрнең бездә саклануы белән. Шулай ук биредә без күрәбез Мөхәммәдия, Мәхмүд Хаҗи Мөхәммәдиянең Нуры Судур әсәре, ул Казан ханлыгы чоры ядкәре булып тора. Ә инде бөек фәлсәфәчеләр, гарәп фәлсәфәчеләре, галимнәренең китаплары, трактатлары, комментарийләре мәдрәсәләрдә дәреслек булып укытыла. Менә шушы укыган берсе Әт-Тәфтәрзиннең риторика буенча дәреслеге. Әлеге китап шулай ук безнең Милли музейда саклана. Һәм образлы итеп әйткәндә, китаплар кадерләп сандыкларда да сакланганнар һәм көнчыгыштан сандыкларга төяп кайтарылганнар да. Унҗиденче-унсигезенче гасырларга килгәндә, китап культурасы бераз саерак, чөнки дәүләтчелегебез беткәч, югары катлам, феодал катламнарда бетерелә бит инде, сәүдә итү, Кими һәм халык язуны дәвам итә, күчерүне дәвам итә, халык үзе өчен яза. Менә биредә без Коръән тәфсире Заһидин күрәбез, такта тышыкларга язылганнар. Алар гади үзләренчә, ә аларның эчтәлекләре бик тирән. Монда суфичылык идеялары белән сугарылган яисә Мәүлә Колыйның хикмәтләр җыентыгы. Шулай ук Өмми Камалның 19 гасырдагы күчермәләрен күрәбез. Шушы безнең халык буларак саклап калган динебезнең хөрмәте шушы китапларда, ядкәрләрдә чагыла. Ә инде әйтергә кирәк, 18 гасырда Мәскәүдә дә татар китабы басма дип басылып чыга. Менә беренче китап, ул да булса Профессор Хакмин Азбука татарского языка дигән инде басма китап булып чыга. Чөнки татар теле ул гомумән дипломатия теле булган көнчыгышларга. Шуңа күрә рус хөкүмәтенә, Россиягә дә ул телне белү, халыкны белү кирәк була. Ә инде 18-19 гасырның беренче яртысында, төгәлрәк әйтсәк, 1808 елларда инде безнең татлары, безнең Казанда да үзебезнең типография ачыла. Ачыла һәм биредә бик күп кенә китаплар, төрле тематикага китаплар нәшер ителә. Менә бик кызык кына китап, бу Федор Волковның үз үз акчасына чыгарылган Чәчәк салу турында татар телендә беренче медицина китабы, 1811 елгы китап. Нәрсәсе белән үзенчәлекле? Беренчедән, аны Хальфин тәрҗемә иткән. Анысы да безгә кадерле. Ә икенчедән, ул армия мәнфәгатьләрен канәгатьләндерә. Солдатлар өчен армиядә хезмәт иткән солдатларга атап язылган була, күрсәтә. Шулай ук кулъязма традиция дә дәвам ителә. 1846 елда каллиграфия предмет буларак Казан император университетында да укытыла. Менә сезнең алдыгызда Махмудовның Мөхәммәтгали Мәхмүтовның каллиграфия үрнәге. Әлегенең төп нөсхәсе аның дәүләт архивында саклана, ә безнең музейда Дульскийның оттиск статьясында сакланган кулъязмасыннан алдык без моны төшереп. Шулай ук төрле калган шулай ук Каюм Насыйриның дәресләре менә биредә сез күрәсез, аның геометрия дәресе. Шулай ук безнең татар халкының фәнни рәвештә үсүен алга таба этәргеч бирде. Ә биредә сәнгати рәвештә гәүдәләнгән, ул да булса татар китабының дөньяда басылып чыгу ареалын без сәнгати күрсәтергә тырыштык һәм чыннан да Татар китапчылыгы үзәкләре булып Казан, Оренбург, Санкт-Петербург, Уфа һәм башка төбәкләрне дә атарга була. Биредә Вакыт газетасы һәм Шура журналы нәшрияләре һәм редакция хезмәткәрләренең 1909 елда төшкән фотосурәте копиясен күрәсез. Билгеле шәхесләр Фатих Кәрими, Ризаэтдин Фәхретдинов, Закир Рәмиев, Дәрдмәнд безнең идарәчелектә утыралар. Һәм 1909 елда әйтергә кирәк, Шура журналы идарәләре конкурс игълан итәләр. Тел ярышы конкурсы чын татар телендә хикәя әсәр иҗат итү. 72 әсәр иҗат ителә, бирелә һәм шушы әсәрләр аерым китап булып 1910 елда басылып та чыга. Җиңүче булып Мәҗит Гафури Мәҗит Гафури игълан ителә, аның Болгар кызы Айсылу дигән әсәренә. Һәм тагын монда шулай ук Габдулла Тукайның Кисекбаш әсәре, шулай ук фән фокуслары, җырлар, китаплар, тематика бик киң. Шулай ук календарьлар күрә аласыз. Әйтергә кирәк, менә 1888 елларда Закир Рәмиев белән Фатих Кәрими Европага сәяхәт итәләр. Фатих Дәрдмәнд үзе промышленник буларак Техник яклактан кызыксынса, заводлар, фабрикалар белән, ә Фатих Кәрими күбрәк культура, мәдәният өлкәсендә өлкәсе белән, алар опера театрларында да булалар, Эльф башнясына.